Xeyirli kеш, hürmetli televizor qarawçılar, bizning шығарылышны sizning təbriklәү xatlarından tizilgan Jırlı Bulak deb isimləngan muzikal tapşırığımız davam etә. Һәм biz birdən bir təbriklәү xатын иясенә ирештірәбез. Turmuş kengliklərin инләгәндә бар qanatım булып, борчу мәшәкатьләремне, шатлыкларымны бүлешеп яшәүче, минем өчен назлы хатын, балаларыбыз өчен кайгыртучан әни булган кадерлебезне, ике басу арташ авылында яшәүче Гасимуллина Сәрия Галиакбар кызын бәйрәме белән котлыйбыз дип башлана әлеге тәбрикләү хаты. Сөеклебез, сәламәтлегең ныклы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Сөеп, сөелеп, һәр мизгелгә куанып, имин һәм мул тормышта яшә. Тәкъдирләрдә язган бәхетебез озын гомерле, гаиләбез имин, сәламәтлегебез ныклы булсын. Тигез тормышта игелекле гомер кичереп, бер-беребезгә терәк булып, гаиләбезнең учагын сүндермичә, гомер көзләрендә, кышларында бергә каршылыйк. Канатларны парлап каксаң гына, кыя тауга менү җиңел ул. Минем өчен гомер буе шулай, сөеп туймас, назлы ярым бул. Шуңа да шул рәхмәт әйтеп яшим. Язмышыма сине биргәнгә, насыйп итсен Ходай бергәлекне, гомер күзләренә кергәндә. Ходай безне кавыштырган чакта бүләк иткән бәхет алмасын. Икебезгә тигез итеп бүлик, үкенечле гомер калмасын. 75 яшь, артта озын юллар, шатлык, сагышлары да булгандыр. Чәчләреңә инде шал йөгергән, еллар чыры шулай кунгандыр. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, юбилеең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер итеп, яшәвеңне генә телибез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рамил, бу теләкләргә барлык балаларың һәм оныкчыкларың да кушыла диеп нокта куела. Biz de sizне тәбриклибез, сау-саламат һәм озын гомерле булыгыз. Якыннарыгыздан музыкаль бүләк сезгә барып җитсен. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, Кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтты диеп, уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайткаласак иде, балаларны алып җыелып, бер кайда да бүтән табынмасын, әнкәй янындагы җылылык. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен
Бәхетләргә булыр савабы. Кайтыйгайда, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Бәхетләргә булыр савабы. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.